30 августта Татарстан Республика көнін бәйрәм итә. Нәкъ шушы көнне 1990 елда Татарстанның дәүләт суверенлыгы турында декларация кабул ителә. Суверенлыктан кем әйтмешли С хәрефе дә калмаса да, мөстәкыйллек елларында Русиядә хакимият вертикале урнашканча Татарстан шактый күп әйбергә иреште. Әмма тагын да зуррак үрләр яулау мөмкин иде. Азатлык радиосы Татарстан кулак каккан 6 мөмкинлекне искә төшерә. Беренчесе. Милли университет ачылмады. 1990 елларда ул чактагы президент Минтимер Шәймиев Татарның милли университеты була дип сөйләсә дә, сүзендә тормады. Татар университетсыз калды. Фәнни эшләрне дә хәзер татар телендә яклау мөмкин түгел. Икенчесе. Татарстанга татарлар күпләп кайтарылмады. Совет берлеге таркалгач, Урта Азия республикаларында яшәгән кешеләр, шул исәптән татарлар да кире Русиягә күченергә тырышты. 90-нчы елларда ук Татарстаннан читтә яшәгән татарларны оешкан рәвештә кирәкле шартлар тудырып, күпләп республикага яшәргә чакырган булсалар, хәзер татар саны Татарстанда 53% түгел, ә шактый күбрәк булыр иде. Алга таба мәнфәгатьләрне яклауда җиңелрәк булыр иде. Өченчесе. Татар телен укытуда уңышлы методика эшләнмәде. Дәүләт теле булган татар телен 20 елдан артык барлык мәктәп укучыларына да укыттылар. Файдасы гына әллә ни күренмәде. Нәтиҗәдә татар теле дәресләреннән гайрәте шиккән кайбер ата-аналар тел гомумән кирәкми дип каршы чыкты. Һәм 2017 елда татар теле мәҗбүри дәрес булудан туктады. Дүртенчесе. Татар теле латин язуына кире кайтмады. 90-нчы еллар азагында республика татар телен кире латиншага күчерә башлагач, Мәскәү каршы чыкты. Янәсе, Русия халыкларының телләре фәкат кириллицада гына була ала. Латинга күчеш иртәрәк башланган булса, латин язуы тормышка кирип китәр иде. Татар теленә карата кызыксыну да артыр иде. 5-нчесе. Татар киносы һаман юк дәрәҗәсендә. Татарстан иң үтемле сәнгать төрләренең берсе кинематографка акча кызгана. Татар киносы әле дә юк диярлек. Ә бит нәкъ менә нәфис фильмнар аша телне дә, мәдәниятне дә халык күңеленә сеңдерергә мөмкин. Әлегәчә Татарстанда чит ил фильмнарын татар телендә күрсәтүче бер генә кинотеатр да юк. 6-нчысы. Казаннан авиахаб ясалмады. Дубай, Катар, Франкфурт, Истанбул дигәч тә, еш кына иң элек бу шәһәрләрнең һава аланнары искә төшә. Татарстан түрәләре дә Казаннан авиация үзәге ясыйбыз дип шапырындылар. Әмма бу буш сүзләр генә булып калды. Республика үзенең көчле һава ширкәтен булдырып, Казан һава аланыннан авиахаб ясаган булса, бу Татарстанның татарларның дәрәҗәсен арттырыр иде. Республикага туристлар агымы да инвестицияләр дә артыр иде.